Hürmetli tыңлаучыларым, бүген мин Курбан бәйрәмендә Казанның борынгы мәчетләреннән булган Иске Таш мәчетенә килдем. Монда безнең дини кардәшләребез Рамил хәзрәт Юнусы белән бергә кунакларны плов пешереп сыйлыйлар. Менә плов пешерәбез. Бүген безнең гаит көне менә җомга намазыннан соң хәзер менә безнең бөтен мәчеткә килгән кардәшләребезгә, туганнарыбызга, монда килгән мәхәлләбезгә шушы пловдан без иншалла аларга бәйрәм плов ашатабыз. Рамил хәзрәт, менә бүген шуның хәле матур Курбан бәйрәмебездә сезне беренче тапкыр күрәм, менә шулай плов пешергән хәлдә. Сезнең мәчеттә гомумән дини бәйрәмнәр матур йолалар булып уза, шулаймы? Без инде бу икенче берсе үткәргәнбез Ураза гаетеннән соң үткән елда инде. Быелгы менә Рамазан шәриф аенда бит инде без малай мәчеткә килеп үткәрә алмадык, чөнки безнең карантин булды. Менә карантиннан соң без әлхәмдүлиллә килдек мәчетләребезгә. Алла рәхмәте белән капкаларыбыз, ишекләребез ачылды. Менә без бүген инде бераз инде шушы мәчетебезнең ишек алдында төтеннәр чыксын, пловның тәмле исләре чыксын дип тырыштык. Әмма ни аяныч, менә бик күп кешеләр безнең Курбан чалырга дип авылга китәләр. Шәһәрдә бик әз калалар. Шуңа күрә без инде бик күп булмасак та шушы плов белән залларны сыйлап бераз аларның күңелләрен күрәсебез килә. Чөнки бәйрәм йөзе бераз генә булса да ул бит инде күңел ачу да булырга тиеш. Ул вәгазь белән намаз гына түгел, бераз генә күңел ачу, ул бераз генә теге дофамин, серотонин дигән гормоннар бар. Алар бит инде тәмне ашаганнан соң, чәй эчкәннән соң кешенең эчендә шулай балыкка килә, ә ул дофамин белән серотонин ул настроение күтәрә, яшәү көче бирә, теге депрессияларны бетерә торган гормон чыга. Шуңа күрә без инде вәгазьдән соң бераз дофамин да булсын дип инде плов пешерәбез. Ничек сезнең киләчәккә өметегез? Менә әлхәмдүлиллә Аллаһ Тәала әйтә нәрсәди? Фә инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Бу була плов җанындагы вәгазь дип атала бу. Шулай язып куерсың. Вәгазь возле плова, возле казана. Ярыймы? Казан вәгазе бу. Менә Аллаһ Тәала әйтә: "Фә инна ма'ал усри юсра" ди, авырлык ди һәм кайгы хәсрәт ялгыз җырмый ди. Анардан соң ди килә ди барбы җиңеллек. Шуңа күрә менә бу пандемиядан соң иншалла тагын да җиңеллек килә. Кешеләр күп кенә хаталарын аңлап тәүбә әйтәләр. Беләбез бит инде ни өчен Аллаһ Тәала безгә авырлык китергәнен. Казан янындагы вәгазь бу Харис хәзрәт. Шуңа күрә чырып торалар, чиргәч без любой эшне эшлибез инде әлхәмдүлиллә. Тагы да майларак пловлар киләле. Җиңеллек шул була. Шуңа күрә безнең өметебез зурдан. Гомумән мөселман кешесе өметсез яшәр тиеш түгел. Мөселман кешесендә һәр вакытта өмет хәерлегә була тиеш. Ул шайтан гына безне кертә теге төшенкелеккә бирдерә. Шайтанның беренче кармагы адәм баласын төшенкелеккә бирә. Нәрсә булыр иртәгә? Ничек яшәрмен? Акшам калмады. Мәчеткә ябыл дип. Бер дә хафага бирергә кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылыгыз ди. Ва тәвәккәлу аля Аллаһи ин кунтум муъминин. Мөмин булсагыз Аллаһка тәвәккәл кылыгыз ди. Аллаһ Тәгаләнең җирендә яшибез. Bütün hatta авыру теге вирусларда Аллаһ Тәгаләгә буйсынган. Вирус Аллаһка буйсынган. Кичкенә генә булса безнең күздә күренмәсә дә Аллаһ Тәгалә аны иншалла адәм балаларына бирмәс. Мондай зур афәткә ирешмәбез. Иншалла мәчетләребез тагын да безнең киңрәк ачылыр әле. Һәм киңрәк иттереп үзебезнең халкыбызны кабул итәрбез дип ышанып калабыз. Рамил хәзрәт, менә шушы бүгенге Курбан бәйрәмендә инде минем тыңлаучыларым, алар инде 20 меңнән дә артып китте. Сездән бераз гына шушы Курбан бәйрәме турында бераз гына бер 3-4 минутлык вәгазегезне ишетсәләр бик шатланырлар дип уйлыйм. Курбан менә ул беренчедән ни өчен Курбан чалабыз диләр. Беренчедән Курбан ул Аллаһ Тәгаләгә 1 ел 365 көн Аллаһның нигъмәтен кулланып яшәүнең шөкр итәбез. Раббым, менә мин бүген 8-9 меңлек сарыкны бирәм. Елы буена син миңа бик күп нигъмәт бирдең. Һава бирдең, кояш җылысы бирдең, авырудан саклап калдың. Матур иттереп яшәдем, җылысы булды, суы булды, җимешләре булды, алмалар, җиләкләр җыйдык. Шундый уңдырышлы җәй булды дип без бүген Аллаһ Тәгаләгә шөкр итәбез. Икенчедән без инде менә шушы Курбан гаете белән кытлап туганнар арасын якынайтабыз.
үпкәләшкән туганнар булса менә бер кисәк ит кенә алып барып бирсәгез дә, туганнар арасы якыная, күршеңә керт, күрше белән аран якыная, факир мискиннәргә китеп аларның дугаларын алабыз, фатихаларын алабыз. Шуңа күрә Корбанның бүгенге көндәге әһәмияте кеше дөньясында бик зур. Инде иң мөһиме Корбан ул каруба дигән фигылдән алып якынаябыз без. Чөнки кишенчек якыная. Менә әгәр дә сиңа бер кеше бүләк бирсә, син аның турында яхшы уйлыйсың. Сине яратасың. Шуңа күрә без Аллаһ ризалыгы өчен бүләк бирәбез. Аллаһка түгел, Аллаһ мохтаҗ түгел. Аллаһ теләгән факир мискиннәргә бирәбез. Шуның белән Аллаһ Тәгалә безне тагын да якынайта, араларыбыз якыная. Аллаһ белән аран якынайса, дугаларың кабул була, теләкләрең ирешә, тормыштагы бөтен максатыңа ирешәсең. Шуңа күрә Корбан гаете мөбарәк булсын. Жәлләп, кызганып түгел, Аллаһ ризалыгы өчен Корбаннарыгызны чалыгыз, ихлас күңелдән чалсагыз гына айта Аллаһ Тәгалә иннама ятақаббалуллаху минал мухласин. Фақат ихлас күңелдән чалган корбан гына кабул булыр диде. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бал әле пылауларыгыз бар, килегез. Рәхмәт яусын сезгә бәйрәм белән. Мәчеттә еш буласызмы? Кайчан дингә килдегез? 1-2 ел мин. Исемегез ничек? Алмаз. Алмаз. Алмаз, бүгенге бәйрәм уңайыннан котлый аласыз туганнарыгызны минем канал аша. Барлык мөселман кадәрләрне бәйрәм белән котлыйм. Поздравляю с праздником всех мусульман. Мин монда йоклавым бар кичтән, кичке намаздан. Иртә белән хәзер. Менә хәзер аннары пылау җәмәгатькә хәзерләдек. Күчтәнәш безнең мәчет, Иске Таш мәчетенең күчтәнәше. Килсеннәр, һәрберсен менә сөйлибез. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Корбан бәйрәме белән барыгызны тәбрик итәм. Гаиләләрегезгә тигезлек, татулык, тапканнарыгызга бәрәкәт бирсен. Ya Allah'ım. Ne şu? Башкириядан килдим. Мин кызым кырына кунакка килдим. Отпускка алдым да кунакка килдим. И менин шушы мәчеткә минем күптәнге хыялым иде. Чөнки мин 5 ел элек аварияга очрадым. Мин аңа чаклы мәчетләргә керәдер идем. Но кирип китә алмыйдыр идем. Чөнки безнең картәйләр безнең бик диниләр. Дин тыңлап үстем, Коръан китабы тыңлап үстем. Шуның өчен мин Менә шулай. аварияга чаклы бик күңелемә авыр иде. Нәрсәдер җитмәй, нык авыр. Шуннан соң мин Рамил Юнусовның наитынан ирем алып кайтканда очраклыгына инде менә шундый хәзрәт бар икән, ул бик ышанып та җитмәй инде ул тыңлады ди, нык матур инде укыйды. Бәй укыганым йөрәгемә кирип китте, әллә кайларга китте. Сез Рамил хәзрәтнең вәгазен тыңлар өчен генә дә Иске Таш мәчетенә Я шуңа килдем, килдегезме? мин шуңа килдем. Шуңа килеп тә кердем, күзләрем яшьләр ага башлады. Сез Корбан бәйрәмен бүген Иске Таш мәчетендә Әйе. уздырасыз, шулаймы? Әйе. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән сезне. Әлхәмдүлилләх, рәхмәт барсына да күпме кешене шулай коткаргандыр. Шуның өчен яшәү өчен аның күп бик сирәк хәзрәтләр. Allah'a şükür bugün mescidimiz gırlarında pılavlar mene konaklар келдилер bugün cuma gününe келдилер. Cumadan son onlarını pılavdan isteyimiz. Elhamdülillah şükür bir konuda bayram bilen kutlam Kurban bayramları bilen kesiyor kadar sağlık selametlik bilen Kurban bayramları ötkürülgen nasip bulsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Varımız kadar bayram bilen.